Или икенче мәктәп Текә Борычлар КВН командасы. Финалга бер генә адым кала, сезне борыш шатландыра, безнең йөрәкләр яна. Текә Борычлар КВН командасы, исәнмесез? Бор! Дуслар, хәзер карап китик. Физруклар дискотекада ничек бийләр? Бетердек, хәзер медляк. Урамда яз, пычрак. Хәзер карап китик. Малай беренче тапкыр оппа кроссовкада урамга чыккан. Хәзер күз алдыгызга китерегез, фитнес-клубта обручлар беткән. Медляк бетте, давам итәбез. Малай беренче тапкыр авылда сарык суя. Улым, таугын башы шапкач, ушуа йөгереп йөри дә, аннан соң өйгә алып керәсең. Аңладыңмы? Ярар, бабай. Бей, әйдә Сараның костюм алып кил. Кайбер дәресләрдә сез барыгыз да кулларыгызда рәсем ясый башлыйсыз. Хәзер күз алдыгызга китерегез, бик кызык булмаган дәрестә булган хәл. 20-нчы гасырда крепостной... О, дәрес бетте! Тек, утырдың, өстәмә тарих дәресе. Юк! ел Рәсәйдә кино елы булып игълан ителгән. Үткән уенда без танылган киноларны татарчага тәрҗемә иттек. Бу уенда инде без танылган киноларга татарча саундтреклар таптык. Карап китик. Бас кызына питар, син басмасаң мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Шаг вперед. Сандуашка серене сөйли, эй артында окая. Паранормальное явление. Хатико. Юлларыма каршы чыкмаю. Техасская резня бензопилой. Су буенда ушак яна. Жанна Дарк. Тарзан. Дуслар, татарча җырлар тыңлагыз.
Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан. 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.